Вегетарианнарның затлы ризыклары бу. Шәшәкле кәбестәне тәмләткечләр белән табада кыздыралар. Табынга ул яшел борчак белән куела. Рецептны французлар уйлап тапкан. Кәбестә, борчак, тәмләткечләр исә үзебезнеке. Все местное, то есть мы специально взяли доступные продукты, которые сейчас представлены на рынке. Бүген республикада җитештерелгән азык-төлек төрләрен Татарстанның авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаровка да күрсәттеләр. Розлив, лимонады, тархун. Вот подарочные тоже разные вот чаи делаем. Жаратып алалар безнең продукцияны, сорап киләләр. Район үзәгендә дәген авылларга таратабыз продукцияләрне. Җитештерү җитештерә алабыз. Күп кирәк, спросны канәгатьләндерә алабыз. Узган елда кулланучылар кооперативлары 9 миллиард сумнан артык акча эшләгән. Һәр хуҗалыктан уртача 35 мең сумлык продукция сатып алына. Халык сөт, ит, яшелчә, файдалы үләннәр үстереп бирә. Пандемия вакытында нәкъ менә кооперативлар ярдәме белән республиканың иң ерак авылларына да азык-төлек килеп торды. Ләкин чит илләр керткән чикләүләргә каршы торыр өчен тагын да активрак эшләргә кирәк. Шул очракта гына сатып алучылар да, фермерлар да отачак, ди Марат Җаббаров. Наша задача организовать. Без авыл кешеләренә үз продукциясын сатарга акча эшләү мөмкинлеген бирергә тиеш. Шәһәр халкына сыйфатлы продукцияны кыйммәт булмаган бәядән алуны тәэмин итәргә кирәк. Моның өчен республика күләмендә продукцияны җитештерүчеләр һәм аны әзерләүчеләр реестрын булдыру тәкъдим ителде. Тиз арада бер-берсен табар өчен кемнең нәрсә белән шөгыльләнгәне билгеле булырга тиеш. Потребительские кооперации башка кешеләргә караганда әзерлерәк ул менә шушы санкцияларга. Әйтик, менә пятерочка магнитның аның сәүдәчеләре генә булса, үзебезнең җитештерү дә бар, безнең хәзерләү дә бар. Без бит чит илдән чималда көтеп утырырга кирәк түгел безнең авыл кешесе җитештергән әйберне вакытында җыеп алып, вакытында үзебезнең предприятиеләр эшкәртеп, үзебезнең сәүдәчеләрендә, шәһәрнең сәүдәчеләрендә ярмаркаларга алып чыгып, сатуны гына оештырырга кирәк. Министр сатыр өчен әзерләнгән яшелчә күләмен арттыру максатында куйды. Узган елгы бәрәңгенең кооперативлар 1% гына сәүдә өчен калдырган булган. Шуңа кытлык сизелде. Эшне яхшырак эшләп була, запланированный итеп, әзерләнеп, именно насение белән бик каты элемтәдә эшләгән вакытта була ул. Быел Татарстанда яшелчә саклау урыннарын төзү программасы эшли башлады. Россия үзәк берләшмәсе идарәсендә җәмәгать туклану урыннарына яңа хезмәткәрләр әзерләү өчен безнең республика төп мәйдан булырга тиеш дип саныйлар. В нынешних реалиях Бу хәзер иң актуаль мәсьәлә җәмәгать туклануы базарыннан никадәр зур компанияләрнең китүен барыбыз да белә. Россия кулланучылар кооперациясе өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Татарстан исә алдынгы төбәк. Берләшеп, Татарстан фермерлары республиканың гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә азык-төлек белән тәэмин итәргә әзер. Динә Исамдинова, Рамил Шәйдуллин, Алмаз Зәдинов, Яңа Гасыр каналы.